Тапшыруыбызга жылы кытлау сәламнәрен бугын шулай ук Пенза өлкәсе Кузнецк районы Татар Кынады авылында туып үскән кадерле милләттәшебез Файзуллин Гаяз Абдулла улы хөрмәтенә язганнар. Яраткан әтиләре һәм бабакалары турында 65 яшьлек матур юбилее уңаеннан сөекле балалары шундый юллар язганнар. Безнең кадерле кешебез бала чактан ук әти-әнисенең уң кулы булып, өй, йорт, хуҗалык эшләрендә ярдәм итә. Техника белән мавыга. Бик иртә машина йөртергә өйрәнә. Мәктәптә 7нче сыйныфта укыганда ук җәйге ял көннәрендә тракторист ярдәмчесе булып, яздан көзгә кадәр кыр эшләрендә катнаша. 10нчы сыйныфны тәмамлап, тракторист механизатор һөнәрен үзләштерә. 30 елга якын ару-талу белмичә Евлашева совхозында хезмәт куя. 1975 елны бар казанышлары өчен һәм социаль ярышта күрсәткән уңышлары өчен җиңүче билгесе белән бүләкләнә. 1976 елны 3нче дәрәҗәле хезмәт даны ордены белән билгеләнә. Кызганычка каршы, 90нчы елларны авыл хуҗалыгы юкка чыгып, совхозлар, колхозлар таркала. Эшсез яши белмәгән әтиебез өр-яңа төзүче һөнәрен үзләштерә. Һәм бүгенге көнгә кадәр ул коттеджлар, дачалар, өйләр, мунчалар салып йөри. 1978 елның 14 февралендә изге вәли көнне әниебез Рауза Юсуповна белән алар матур гаилә коралар. Әллә гашыклар көнендә шундый ышанычлы гаилә барлыкка китерүләре тәэсир итте микән? Алар күз тимәсен, мәхәббәттә инде 42 ел гомер кичерәләр. Мәхәббәт җимешләре булып без, ике кызлары һәм уллары дөньяга килдек. Бүгенге көндә бәхетле әби-бабайның инде 6 оныклары бар. Әйтергә кирәк, әтиебез авыр эшләрдә хезмәт куйса да, күңеле бик нечкә аның һәм иҗат яратучан кеше ул. Ул яшь чагыннан ук аерылгысыз юлдашы, гармуны белән бер кайда да аерылмый. Яшьлек чагында авыл ансамблендә катнаша. Музыканы яратырга ул безгә дә бала чактан ук өйрәтте. Әтиебез безнең ышанычлы кыябыз, терәгебез, гомеребезнең иң якты йолдызы. Без гомумән әти-әнидән уңдык, чөнки алар бу галәмдә иң әйбәт булган әти-әнидер. Алар безне гел аңлап, тыйымлап, ярдәм итеп яшиләр. Әтиебез оныкларына да чын дус булып, барысын да тыңлап, ишетеп, уртак тел табып яши. Арабыз ерак булса да, алар чакрымнарга карамыйча, еш кына Казанга кунакка килеп китеп, оныкларын күреп яшиләр. Шунлыктандыр, алар да бабаларын үлеп яраталар. Сөеклебез, котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Раббым сиңа әни белән бергә алтын, бриллиант туйларыгызга җитеп, 100 яшьлек юбилейларыгызны да нык иман, камил акыл белән каршыларга язсын. Без сине бик яратабыз. Әтиләргә бәйрәм уңаеннан теләкләр табуы бик авыр. Ни генә теләсәк тә барыбер тыела һаман бик аз булыр. Гомерең синең якты кояш сыман, бик җылы һәм озын булсачы. Бирелгән һәр көне Худайдан бәхеткә, шатлыкка тулсачы. Бер генә минутка утырып, ял итеп ал әле кадерлем. Яратам сине нык сөю, олы хөрмәт белән сөеклем. Бабакай дип назлый оныклар, тик ашыкма бабай булырга. 100 яшьтән дә артык, газизым, бу матур дөньяда торырга. Син әле бик яшь һәм чибәр, сыкланып, күзләрем тимәсен. Бер кайчан синең яныңа бәла хәсрәтләр килмәсен. Кадерле Гаяз Абдуллович, Казан шәһәреннән кызларыгыз, кияүләрегез, оныкларыгыз һәм үз янәшәгездә яшәүче улыгыз, киленегез, оныкларыгыз белән юллаган бар теләкләргә дә без ихластан кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз.
Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гаяз Абдулла улы Файзуллинны матур юбилее 65 яшь тулу көне белән чын күңелдән бер туган сеңелләре Гөлнур, Рейхана, Мәрьям һәм инесе Рәшид кытлап махсус хат язганнар. Нәк җырларда җырланганча, без әнкәйнең 5 шатлыгы идек, ә иң өлкәне син булдың абыебыз. Иң өлкәне, димәк, иң хөрмәтлесе. Дөрестән дә, тормышыбызда син безнең иң олы таянычыбыз, ышанычлы, өлкән, яраткан абыебыз. Бары тик син безгә туры юл күрсәтеп, дөрес киңәшләреңне бирә аласың. Гомер барышында син барыбызга да хәлеңнән килгәнчә ярдәм итәсең. Барыбызны да туры юлга күндереп, хәлләребезне белешеп яшәп киләсең. Әтиәниебез бу дөньяны ташлап киткәч, син безгә алар урынына калган өлкән, кадерле кешебез булдың. Үзеңнең өлкән абый дәрәҗәңне лаеклы килеш йөртүеңне без беләбез. Сөеклебез, ихлас күңелдән сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Раббым киләчәктә дә яраткан хатының белән баланыкларыгызның казанышларына куанып, алардан бары шатлыклы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә насыплар кылсын. Ә без исә мөмкинлек чыккан саен синең яныңда булып, сагынышып кайтып килербез. Җитте типтереп 65ләр, ышанмаслык тантана. 65 төрле теләк теләп, без хат язабыз аңа. 65ләрең җимерерлек таштан тауларны, җиткерерлек булсын алда 80-ен, 90-нарны. Гомереңдә байтак шатлык, бик күп куаныч булган. Бушка түгел, аппак кышта кадерлебез син туган. Кытлыбыз бәйрәмең белән, теләп изге теләкләр. Арамасын 65 дип синең батыр беләкләр. Кабул итеп бездән алчы җырларның иң матурын. Бирсен Раббым алга таба гомерләрнең сабырын.
Qadrli Gayas Abdullovich, bir tuğan singillarigіз hem enigiz maxsus sizge dip jirda bülekке sayladılar. Birgelep onu tınglıgeli. Ayrısı buldu Ayşak'ta. Biz üskende kümmü burçular, Kurgenen geykümür işinde. Unutmağız en geymengesine, Rahmet yalsın varsın işinde. Biz bir bala üstegen geybilen, İgüsmede girgen ışakta. Bizen geynin bir şatlığıydı, iş kaygısı buldu Ayşak'ta. Biz bir bala üstegen geybilen, Sen keynin bir şatlığıydı, iş kaygısı buldu Ayşak'ta. Hazırinde jitken balalar biz, Unaqına nege yanında. Unutmağız elgeymengesine, Rahmet yalsın varsın işinde. Sanaqına bitirirlik tügel, elgeylerden kurgen. Sünnen alıp kaytkan, Sen suunda yugan iğnelik. Sanaqına bitirirlik tügel, Elgeylerden kurgen izgelik. Elgeybizini sünnen alıp kaytkan, Sen suunda yugan iğnelik. Bala üstegen geybilen, İgüsmede girgen uşakta. Bizen keynin bir şatlığıydı, iş kaygısı buldu Ayşak'ta. Biz bir bala üstegen geybilen, İgüsmede girgen uşakta. Bizen keynin bir şatlığıydı, iş
baxti bo'ldi